Сәхнәдән ул тамашачысына шигырьләре аша эндәшә. Видео тасмага әле үзе исән чакта яздырып калдырган тавышы яңгырый. Әйтерсең лә, Роберт Миңнуллин үзе дә шушы кичәдә катнаша. 1 августта Роберт Миңнуллинның тууына 75 ел тулды. Август айында аның искә алу кичәсе узган иде инде. Бүгенгесе иҗатташ, хезмәттәш дусларын җыеп тагын бер кат юбилее уңаеннан шагыйрьне искә төшерү иде. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үзенең җылы хатирәләре белән уртаклашты. Ул Туфан Миңнуллин, Разил Валеев, билләрне бер-ике сүздә татарча белми торган кешене русаклашуыннан әлбәттә килгән югары Советка сайлаганнан соң бик тәмлекләрләр мине. Туган теленә йөрү. Ике телдә, дәүләт телендә бу утырышны алып барырга тәкъдим итәләр бит Фәүзия Байрамовалар. Башкалар, Марат Маликовлар. Мине тәм өйрәтәсезме соң? Роберт әйтә, өйрәтәбез. Теләгең булса өйрәтәбез ди. Бүген Роберт Миңнуллин исемендәге балалар һәм яшьләр өчен әдәби әсәрләр конкурсына нәтиҗә ясадылар. Быел катнашучылар саны да күбрәк булган. Язу осталыгы ягыннан да шактый эчтәлекле эшләр килгән. Җиңүчеләр исемнәре яхшы таныш язучылар һәм шагыйрьләр: Ленар Шәек, Люся Батталова, Айгөл Әхмәтгалиева һәм башкалар. Балалар өчен комикслар номинациясендә Азалия Ибрахимова 2нче урынны яулый. 1нче тапкыр конкурсларда катнашуы. 1нче тапкыр катнаштым. Мин уйламадым да җиңер дип. Мин комикс ясадым. Әти патефон алды. Сәхнәдән Роберт Миңнуллин шигырьләренә язылган популяр җырлар яңгырый. Алар татар җыр сәнгатен баетучы ядкәрләр. Әтинең иҗаты, аның иҗатының тирәнлеге, мәгънәсе, аның лирикасы, аның бу дөньяга карата булган мәхәббәте чагыла. Әнкәйләргә дә, туган якка да, сөйгән ярына да, халкына да, теленә дә булган мәхәббәтен шушы шигырьләре, җырлары аша бүген халыкта бер кат күрер. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония фойесында бүген Роберт Миңнуллинга багышланган фото күргәзмә оештырылган. Сүрәтләрдә аның гаиләсе, депутатлык чоры, шулай ук өйләнгән вакыты, газиз әнисе, менә шулай Роберт Миңнуллин иҗатын яратучыларга төрле яклап ачыла. Роберт Миңнуллинның истәлеген мәңгеләштерү максатыннан Республика балалар китапханәсенә аның исеме бирелгән. Үзе яшәгән йортка истәлек тактасы куелды. Татарстан Язучылар берлеге һәм Мәдәният министрлыгы тарафыннан әдәби конкурсны дәвамлы булыр дип өметләнәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.